Приходите. Вот там, да. Что мы будем проводить такую выставку, приходите. Вот там, да. Все вместе. Вот также доверенность на получение наследства, то есть это свидетели, что именно этот человек является наследователем наследства. Видите, сколько людей твердило? Есть какой-то вот архетип, с которого как бы эволюция началась. У многих исследованных тамга и тамгов есть некие кодифицированные названия. Почему? Потому что в поздний золотоордынский период и во времена татарских ханств они использовались как гербы. Да? И, допустим, герб одно время Казанского ханства, условно говоря, это был вот такой вот тарак, только другой. Почему? Потому что тарак — это герб крымских гиреев. Күбрәк хәзер менә без белә торган, теге белә торган дип әйтеп булмый инде, менә без өйрәнелгән тамгалар. Ул тамгалар аксөяк тамгалары. Это ярлык хана Золотой Орды Улуга Мухаммеда турецкому султану Мураду II о восстановлении экономических и политических связей 1482 года. Без күрсәткән мөхердә анда дивизия ясалган. Димәк, менә ул ни дип язган инде. Олы Мөхәммәдтер инде үзе сайлаган үзенә шундый бер девиз нинә инде. Аның хөкүмәтенә һәм инде шул яшәгән дип әйтик инде ишеткән вакытына. Мән залим халика вә мән гадил мәлика. Димәк, залим кеше үлер, ә гадил кеше хөкем итәр. Шулайрак әйтте. Менә һәм инде аның турыдан туры шушы тамгаларга бәйләнеше юк. Әмма дә ләкин бу да үзенә карата шушы милкиятне раслый торган бер билге дип уйларга була. Чөнки алар бит инде күбрәк үзләренең дәүләтләрен Идел йорт дип әйткәннәр, алар аны үзенең милкияте дип санаганнар. Һәм инде бу шул теге ничек дип әйтим инде, идеология ягыннан бер ниндидер шундый туганлык дип әйтергә кирәк, якынлашу бар. Әмма теге визуаль яктан инде караганда бу гел төрле әйберләр. Здесь представлена печать Ратмана Татарской Слободы. Ратман, я уже как говорил ранее, это чиновник местного самоуправления, которые принимали какое-то решение письменно и подтверждали его, соответственно, своей именной печатью, то есть тамгой. Внутри инициалы Абдуллы Рахматуллина и здесь имя и фамилия на кириллице по кругу. Это 1792 год. Безнең бит инде төп максатыбыз шушы бөтен массивка, бу документларга, шушы бер көнлек күренешкә, татар нинди дип әйтик инде мөхитендә, әйме мәдәниятында бер күренешкә игътибарны җәлеп итәргә. Без аны җәлеп иттек.